Ник ярсы буйылга, ник шаша, ник таша. Тын акса, ни була, шай гына, үртәшә. Нигә бу дулкыннар, нигә бу күбекләр? Нидәндер куркынган, кудырган кебекләр. Бер ага җәйлеп, киңәеп, кинәнеп, ярларга бәрелеп, нәрсәдер сөйләнеп. Бер кинәт кудырып, сикерә ташларга, бер тагын омтылып, чыгарга ташлана. Түзмәдем ахырсы, сорадым елгадан. Ник дидем сабырсыз, тынычсыз син һаман. Мин диде, бик озак яттым җир астында. Иреккә ди сусап, һәм йончып салкынга. Мин булдым коллыкта, тарлыкта, хурлыкта. Мин хәзер кинәнәм җир, һава, муллыкка. Мин көчле, ирекле, дулкынлы, күбекле. Алдагым өметле, бүгенгем күрекле. Мин котлыйм кояшны, мин хурлыйм җир астын. Шуңарга мин ярсу, шуңарга мин шашкын.